жерім, өскен жерім, ғадигіне бір ауыл, ғади болса да яз жеткеш гүл бақшалы бұл ауыл. Туған ауылым ұрамын, қабат-қабат ұрадым, басқышымда қыс қайрады, бәқітіме ұрадым. Туған ауылым ұрамын, қабат-қабат ұрадым, басқышымда қыс қайрады, бәқітіме ұрадым. Yırtları yana bulsa da benim ağlım bırıngı, unutma tuğan ağlım, sen de tuğan ulını. Tuğan ağlım uğramın, kabat-kabat uğradım, başkışımda kış sayradı, bəxtime yuradım. Tuğan ağlım uğramın, kabat-kabat uğradım, başkışımda kış sayradı, bəxtime yuradım. Yaşlarım bilmem kimler oturtkan, qarasam gözüm alalmim, tuğan üsken yırtımdan. Tuğan ağlım uğramın, kabat-kabat uğradım, başkışımda kış sayradı, bəxtime yuradım. Tuğan ağlım uğramın, kabat-kabat uğradım, başkışımda kış sayradı, bəxtime yuradım. Qaytып киләм туган якларыма, көтүп тора мине туганнар, әти белән әни рухына диеп, укытырга дуга кылганнар. Бакый дөньяларда әти күптән инде, бер күрәсе иде аның яшь чагын, балалары кайтып килә диеп, җәеп килә сыман кушагын. Күптән түгел әни мәрхүм булды, 5 баласын ятим калдырды, балаларым тату яшәгез диеп, васыятлар әйтеп яздырды. Әти белән әни үпкәләмәс бәлки. Ешрак кайтып турсак авылга, кайтам дигән кеше кайтып җитә, карамыйча килгән давылга. Исәнмесез икән, танырсызмы, кемнәр сезгә хатлар язганын, озын гомер чиста мөхәббәтләр, тазалыклар теләп калганын. Хат язуның модалары бетте, смслар килә көн сайын. Сине күреп сөйләшмәсәм әгәр, күңелләргә була бик кыен. Менә тагын мөгъҗизалар туды, җан сурәтләр күреп сөйләшәм. Минем кебек тиле кеше булмас, мин һаман да сине көнләшәм. Исләремдә яшьлек мөхәббәтем, җырланмаган җырым син һаман. Зәңгәр күлгә килгән, зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Былтыр әйткәнек очрашканда, 2нче елга точно шушы ук вакытта кайтайык, берлыга утырайык, инде очрашуларны оештырайык дигән сүз, Аллага шөкер, Худайның амин дигән җиренә туры килде. Җыелыштык, уйлаштык дигәндәй, бик озак кына җыелыштык да, әмма ләкин тормышка ашты уебыз. Аллага шөкер, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Шу кадәрем рәхмәтле мен уйлап тапкан кешегә, инде организовать иткән кешеләргә, алып килгән кешеләргә, пешергән кешеләргә, ашаткан кешеләргә, поддерживать иткән, музыкаль яктан поддерживать иткән кешеләргә, фотографларга отдельное спасибо. За улыбку, за настроение, за то, что у нас шикарный стол был. За все я вас благодарю. Благодарю. Шушындай традицияны югалтмаска тырышырга кирәк инде, конечно. Зур итеп рәхмәт барыгызга да. Действительно, это хорошее мероприятие, это изге эш. Иң әйбәте әтиләрне, әниләрне искә алу. Дуга да укыттык. В общем, все молодцы. Давайте, я тоже вот поддерживаю Гузель апаны.
почаще встречаться, от этого хуже не станет. Только лучше. Только Конечно. лучше будет. Больше Столько общаться, больше эмоций, встречаться. сколько здоровья Конечно. набрали, столько настроения. Сколько будет. позитива, Сейчас, все хорошо же. всё ну хотя бы великолепно. неделю будем жить, Под впечатлениями. да, под впечатлениями. Да. И чтобы друг Позитив. друга не забывать, О, вот это слово, кстати. слава богу, и в WhatsApp общаемся, звоните, Леша Петраев, Курыша Петраев.